Элекке вакытларда күрәзәче янына бару, күрәзәче янына керү бик авыр булган. Ләкин бүгенге көндә күрәзәчеләр белән элемтә керү бик җиңел. Бер тапкыр кнопка басу белән телефон, Вотса телевизор интернет аркылы алардан хабарлар килә машина. сайты в телевизор в интернет в Шулай кишләр гороскоплы гаджетләр, журналлар сатып ағалар. Аита син гороскоп буенча болы. 15 нүкте башлай. Бу атнада шатлыклы хабар иштәчәсен. Сине сафәр китә. Шулай ук Нидер югалта шаксын, һәм башкасы, һәм башкасы. Гароскоп турында язылган гаджет бетене карау, горезыше янына килү булып санала. قراءة الكف الفنجان. Уштүб. Яны ди юра яклар буйынча янына бару хыкомын ала. Әгәр берәрсе бары тик янына киле икән, Иза атта күн намазы ин иҗам кыб кыномозы кабул килеп, аның әйткән сүзләрен ишеңе икән. Пәйгамбәрбезгә инген барлык шаригатькә куфрлык кылган булып сакла. Пәйгамбәрбезгә иң барлык шаригатькә куфрлык кылган булып санаулар. Мисал. Телефонда сиңа хабар килә. Анда язылган Әгәр безгә исемеңне, хатыныңның исемен, яинде сүйгән кешеңнең исемен җибәрсәң, без сиңа сезнең арада ни буласын әйтәбез. Яни бәхетле буласыңмы, әллә бәхетсезме? Сезнең арада сүйгән булачакмы, әллә юкмы? Һәм башкасы, һәм башкасы. Әгәр шунда барып исемеңне генә язып җибәрсәң, 40 күн намазын қабулунмайша. Айнда шуннан жоуап килип шуға ашансам. Демек сен пигамбарибызге Аллахнын ана салаваты хамсаламы болсан. Индиралген бар нерсага да күфрлик қылдан. Пигамбарибызге индиралген бар нерсага да күфрлик қылдан. Ал асил ахил аддарс. Адун ясынау азал асатиды айндана. Кызганычка каршы бүгенге көндә шушындый хәлләр киң таралды. Төрле рәвештә, хәтта кешеләр бу нәрсәләрнең күрәзәчлек икәнен аңламыйлар да. Кызганычка каршы кой бер дини укы йорт арында укучылар да бу бәләгә элегәләр. Шулай ук гороскоп ара килгәндә, кой бер кешеләр Мин бу гороскопларга ышанмыйм. Бар тик кызык өчен генә укыйм عندما бар بعضنا من الارضنا بار سين زور قفرلكا شيركي алып бары торган нәрсәны кызык ишин гына син سين гороскоп орны устыбы белән багыны һәм башкаларны окыйсын әйе син хәзер аны ише алмыйсың ләкин бер ничә көннән соң син ниндир вакыйга юлыгасың ди менә шунда субхана الله теге мин укыган гәҗиттә теге күрәзәче дөрес язган булган икән дип әйтәсен. Башта ышанмаган идең. Менә хәзер бер ничә көннән соң Нидер ишеті, нәрсәдер уқы, алдан бу нәрсәгә ышанмыйча вакыт узганнан соң ышану шулай пигамбәрбезгә индерелгән барлык нәрсә кифрлек кылу була. Аллаһ субханаһу ва таала әйтә: "Аллаһтан кала күктә яшәүчеләр дә, җирдә яшәүчеләр дә берсе дә яшерен нәрсәне белмиләр."